Райнур Әғләметдинов. Шот. Ике мең 14 ел. Июль. Урамда яңгыр коя. Шиләкләп коя. Яңгыр кирәк, яңгыр җитми дидегезме? Менә сезгә яңгыр, рәхәтләнегез дип әйтәдер сыман. Шулпан кызы белән хастаханәдән кайтып бара. Автобус тулы кеше. Яңгыр коеп яуганда, гел шыплап тула ул шулай. Нур мәчете тукталышы. Киләсе тукталыш Горький паркы. Әнә бабай. 7 яшьлек Сәйдә парланган тәрәзәне кулы белән сөрткәләп, зур түгәрәк ясаган. Шул түгәрәккә нәни бармагын төртә. Кызым, тик кенә утыр. Галимҗан бабайга охшаган, дип кабатлады кыз. Ник Галимҗан бабай булсын ул, кызым? Сукбай ниндидер. Кагылма тәрәзәгә. Кофтаңны пычратып бетергәнсең бит инде. Ник тик кенә утыра белмисең икән сине? Кызчык күзен тәрәзәдән ала алмый иде әле һаман. Әнисе җилтерәтеп урындыкка утыртты. Сәйдә янә урамга үрелә. Бабайга кул булгый. Аңа җавап итеп, бабай да кулын күтәрә. Хәлсез кулын. Кыяфәт юк. Тормыш таягы кыйнапмы кыйнаган. Йөзендә 1001 җыерчык. Яра эзе. Күптәнгеләре дә бар. Яңалары да. Яңалары кызарып кутырлаган. Шәч башын тузан каплаган. Шул тузан пычрак бите буйлап агып төшә дә, иягеннән кара су булып тама. Күзләрендә дә кара болыт. Боз болыты. Шык-шык-шык. Туң күңел диварларын кага-кага, шул болыттан боз кисәкләре коеладыр кебек. Күңел төбен суыкка катырып коела. Сәйдә урамдагы бабайга карап елмайды. Самими, бер катлы бала елмаюы. Бәхет чәчеп торган елмаю. Сез шунда Сукбайны күрсәгез, аның әле генә кара болыт каплаган карашы үзгәрде дә куйды. Кара болытны ертып, кояш чыкты. Аннан ургылган яктылык, кыеп яуган яңгырны 7 нурга, 7 төскә җыеп, шәһәр күгенә элде дә куйды. Салават күпере мәллә. Әйе, Салават күпере. Ул күперне Сәйдә дә күрде. Күрде дә тагын да ныграк шатланып, көлеп җибәрде. Булгама теләсә кемгә кулыңны, кызым. Кызганыч, ана кеше берни күрмәде. Нинди хәл ул? Мин сиңа күпме әйттем, бер колагыңа керми. Юлларда кимә йөздерерлек су күлләвек. Ярты сәгать эчендә җыелды ул. Шул су күлләвекне як-якка чәчрәтеп, машиналар тызбыз чаба. Вакыт кичке 5. Халыкның эштән кайтып барышы. Барсы да өйгә ашыга. Автобус кузгалды. Сәйдә барыбер тәрәзәдәге түгәрәктән күзен алмады. Теге Сукбай кичкенә бер ноктага әйләнгәнче автобус артыннан карап, кызга кул булгап калды. Кызык бабай, диде кыз. Бары шуннан соң гына алдына борылып утырды. Горький паркы тукталышы. Киләсе тукталыш Чехов базары. Сәйдә, төшәбез әйдә. Тот сумкаңны. Онытып чыкма тагын, дип, Шулпан басып торучы бер төркем халыкны этә-төртә, үзенә чыгарга юл ярды. Кул чатыры юк. Алырга уныткан. Хәер, иртә белән өйдән чыкканда яңгыр яумас төсле иде бит. Шиләкләп коя башлар дип кем уйлаган? 2 атна бер болыт әсәре булмады. Шал таяз иде. Һәм менә сиңа тот рәхәтлән. Юл уртасына такта алып чыгып, сал ясап йөзәргә була. Өстендәге җәйге курткасын кызына ябып, баш өстенә чытыр пакет куеп,
Чулпан тиз-тиз адымнар белән 27-нче йортка таба атлады. Яшәгән фатирлары шул йортта. Кирип шишенергә, өсләрне алыштырырга, җылынырга кирәк тизрәк. Тәрәзә төбенә гел су җыела. Ашык-пошык кына алыштырып киттеләр дә, шуннан соң яңгыр яуса, бер почмакка су керә торган булып калды. Сибәләп кенә яуганда керми. Бүгенге кебек чиләкләп куйса, ага да төшә шул каһәр. Теге малайларны кире чакыртмыйча булмас ахыры. Ул малайларны чакыртырга дип, беренче тапкыр гына омтылуы түгел Чулпанның. Яңгыр яуган саен шулай сөйләнә. Яңгыр яумаганда онытыла. Кызым, тамагың ачтымы? Әйе. Хәзер берәр нәрсә мәллибез. Чулпан суыткычны ачып җибәрде. Ә анда 2 йогырттан, буш сөт шешәсеннән, ишегендәге ояда моңаеп утырган сыңар йомыркадан башка бүтән бер ни юк иде. Ай тишек баш, кибеткә керергә оныттым бит, яңгырдан качам дип. Чулпан суыткыч ишеген шапылдатып япты да, кул чатырга үрелде. Тәрәзә төбенә җыелып өлгергән су эчендә ята иде ул. Ачып ябып, суын кагып алды. Кибеткә кирип чыгам сәйдә. Тик кенә утырып тор. Телевизор кабыз, мультик кара. Ярар әни. Яңгыр туктарга уйламый иде әле. Каян шул хәтле су җыелган бу болыт эченә? Күк капысы ярылды дип шушындый вакытта әйткәннәр бугай борынгылар. Әнисенең сүзе. Чулпан бу юлы алдатмады. Аягына озын кунычлы резин итек киде. Хәле аның да юлны аркылы чыкканда, эченә әздән генә су керми калды. Кибеткә керә торган ишек төбендә бер төркем халык җыелган. Яңгырның тынганын көтәләр. Күбесе кул чатырсыз. Чулпан кебек иләреннән чыкканда көн шалт аяз булгандыр инде. Хөрмәтлем, ипигә 15 сум гына бирә алмассыңмы? Чулпан сискәнеп куйды. Борылды да имәнеп китә язды. Күзенә күренәме соң? Каршысында таныш бабай басып тора. Бер сәгать элек кенә Нур мәчете янында сәйдәгә кул булгап калган бабай. Каяр адамында килеп җиткән? Әллә охшаган гынамы? Алар бөтенесе бер төрле бит инде. Тора-бара бер рәвеш калыпка керәләр. Юк бер нинди дә 15 сум. Беләм мин сезнең ипиегезнең нинди икәнен. Алай димә, кызым, дип. Бабай нидер әйтмәкче иде. Чулпан тыңлап тормады. Кызу адымнар белән кибеткә кирип китте. Ник сук байлар эзәрлеклисең әле бүген Чулпанны? Бүтән бәйләнер кешеләре беткәнме? Топканнар кешесен. Чулпан гомумән ул сәрхүшләрдән җирәнә. Исләре дә исләре, кыяфәтләре дә кыяфәтләре. Йөзләренә каравы чиркангыч. Ә иң күңеленә ошамаганы аңкып торган аракы исе. Шул истән Чулпан укшый ук башлый. Ашказаннары гына түгел, бүтән күңеле төптән кубарыла. Яман хатирәләр күз алдына килеп баса. Үтте инде аның башыннан да. Барып чыккан сәрхүш белән 5 ел яшәде. 5 ел. Әйтүе генә ансат. 10-20 ел кебек иде ул 5 ел. Ике 2011 ел. Сентябрь. Көз иртә килде. Сентябрьдә әле җылы була торган иде. Августның соңгы көннәрендә үк көз үз чыбыркысын шартлата башлаган иде инде. Салкын, пычрак, яңгыр. Чулпан яратмый көзне. Күңелне сагыш белән тутыра бу фасыл. Чулпан исә сагышлана башласа, нык сагышлана. Күңеле тула, елый башлый. Әйларлык сәбәпләр шактый. Яхшы иргә эләкмәде ул. Ишәргә ярата торган булып чыкты. Танышкан чакта бер дә алай кебек түгел иде. Баһадир гәүдәле, типсә тимер өзәрлек ир. Шул ук вакытта күзләре һәр вакыт елмаеп көлеп тора. Аралашырга ансат, рәхәт кеше. Ошатты аны Чулпан.
Бигрәк тә шул һәр вакыт елмаеп торган күзләренә алданды. Рәкыйпкә кияүгә чыгарга ризалашты. Ир инде өйләнергә өлгергән булган. Өйләнергә, хәсрәт тәмен татырга. Зур фаҗига, бер дә уйламаганда, көтмәгәндә килгән бәла. Хатыны юл һәлакәтенә очраган. Юл аркылы чыгып барган җиреннән бер исерге машина белән бәрдереп киткән. Рәкыйп әлеге фаҗига турында сөйләгәч, Чулпан ул хатынны кызганып, елап та алган иде. Шул көннән Рәкыйп аның йөрәге түренә кереп утырды да инде. Күрәсең, ирне бик кызгангандыр. Бүген шәһәрдән ярминкәдән кайтып барышы. Җиләк-җимеш, яшелчә саттылар. Базар тулы кеше. 2 көнгә дип киттеләр. Соңга калынса, Чулпан 2 туган апаларында кунак калырга тиеш иде. 2нче көнне барыбер кире киләсе бит. Сатылып бетмәгән яшелчәләрне сатып бетерәсе. Ходай рәхмәте, бик тиз сатып бетерделәр тагы. 3 тулмаган иде әле. Чулпан бер әбигә соңгы кәбестәләрен төреп бирде. Җыенып юлга кузгалдылар. Рәкыйпкә көтелмәгән бүләк ясыйм әле. Шатландырыйм, кайтуына ашарына пешереп куйым дип уйлады Чулпан. Рәкыйп соңга кадәр эшли гадәттә. Комбайнда. Урып җыю вакыты бит. Үй капкасы бикле иде. Тик тыштан түгел, эчтән. Сәер. Ник алайсың әле бу? Берәрсе шаярамы? Кем булырга мөмкин ул берәрсе? Бер кемдә булырга тиеш түгел кебек. Чулпан бер ни аңлый алмады. Уңлы-суллы бөтерелеп, капка төбендә нәрсә эшләргә белмичә шактый басып торды. Дөбердәтергәме соң инде, шакыргамы? Өйдә кеше булырга тиеш бит. Капка тик торганнан гына эчтән бикләнә алмый. Кибетче Суфия апа кайтып бара. Авылда бар яңалык кибеттә була. Бөтен гайбәтне шунда кирип чәйниләр. Чулпан белә. Суфия апага кеше белмәгән серләр таныш. Тик шунысы бар. Кычкырып сөйләп йөрми ул аларның берсендә. Яхшы хатын, акыллы. Берәү булса, кеше серләрен белүгә шундук уңлы-суллы чәчәр иде. Бәлки сөйләп йөрмәгәнен белгәнгә күрә сөйлиләрдер дә инде үзенә. Нишләп басып торасың, кызым? Кертмиләрме әллә? Дип шаярганда итте ул. Пышылдап кына сорады. Исәнмесез, Суфия апа? Чулпанның тавышы булай да әкрен. Аңа пышылдап сөйләшергә дә кирәкми. Исәнме? Бакча артлап кирип кара инде, моннан булмагач. Анысы шулайын. Кирермен дигәндәй. Тик мин аңламыйм. Рәкыйп эштә түгелмени соң бүген? Бүген иртә белән яңгыр коеп яуды. Эшкә чыкмады алар. Казанда яумады. Казан белән авыл арасы 70 чакрым. Урыны белән шулай коя, урыны белән кояш. Бездәге һава торышы шундыйрак бит инде. Эштән ник бикләп куйган инде бу дип, кыйманы дөмбердәтергә җыенды Чулпан. Шу, тукта. Шауламый тор, сеңлем, дип туктатты аны Суфия. Бакча артлатып кер. Тавышланма. Нишләп алай дисез? Куркытасыз сез мине. Әйткәнне тыңла, сеңлем. Шулай яхшырак булачак. Чулпан карышмады. Бакча артлатып керергә булды. Аңлый гына алмады. Ник шулай тавышланмаска куша аңа Суфия апа? Нәрсә булган? Нәрсәне яшерә кибетче апа? Күңеленә тәмам шом салды бу хатын. Я Аллам! Нәрсә бу? Баскыч төбендә чит хатын кыз аяк киемнәре күреп, күз аллары караңгыланып китте Чулпанның. Үз күзләренә үзе ышанмады. Ничек итеп? Юк, булмас. Үз-үзен белештерми. Аяклары, куллары белән башка берәү идарә итәдер сыман. Ишекне ачкач та нәрсә күрәчәге
Күз алдына килеп баскан иде инде аның. Колагында Суфия апа тавышы. Тавышланма. Бакча артлатып кер. Шулай кирәк. Их, күз алдына килгән сүрәтләр хата гына булса иде икән. Ходаем, дөрес генә булмасын иде. Теләсә нәрсә күрсен Чулпан, тик хыянәтне генә күрмәсен. Ишекләре ачылганда җиңелчә генә бер шыгырда бала. Күрше бүлмәдәгеләр ишетерлек итеп түгел. Һәр хәлдә алар ишетмәделәр. Йокы бүлмәсе. Тәрәзә янына ук аш бүлмәсендәге кечкенә өстәл кереп утырган. Өстәл тулы кабымлык, буш шешәләр һәм күңел булгаткыч сасы ис. Ике тән, берсе Рәкыйп, икенчесе Зилия, авыл өстерәлчеге. 5 кияүгә чыгып, 5 ирдән кайткан Зилия. Булды. Бер мизгел эчендә бөтен тормышы шәлпәрәмә килде. Ишек катында басып торуның файдасы юк иде инде. Молодец, Рәкыйп, дип, ике генә сүз әйтте Чулпан. Борылды да чыгып йөгерде. Кая барганын белмичә чапты. Алны да, артны да күрмәде. Күзләреннән бер туктаусыз яшь акты. Шул исерекне кызганып, шул сәрхушны жәлләп, 5 ел ул аның исереклегенә түзеп яшәде бит. Яраткан кешеләрне югалту бик авыр. Табигатьнең битарафлыгына кайчак ачу килә. Җирдә кеше үлгән, кемнеңдер якыны, газиз туганы вафат булган. Әле кичә генә ул шушы җиргә басып, нидер эшләп йөргән. Су буйларына төшкән, бәлки шул табигатькә карап сокланып та утыргандыр. Сәпиттә урам тузаны туздырып үтеп киткән бала чагага сәлам биреп калган. Һәр иртәдә зур адымнар белән җитез атлап эшенә чапкан. Ә бүген инде ул кеше юк. Юк. Бетте китте. Бүтән су буена да төшмәячәк. Балаларга урамда сәлам дә биреп калмаячак. Күңел шул чак табигатьнең дулаганын, кешелекнең әлеге югалтуы белән килешмәвен күрергә тели. Җил кубуын тели ул. Тузан күтәрелсен, куеп яңгыр яусын, түбә калайлары дөбердәсен, халык кара табигать ничек котыра дип шаккатсын. Яхшы кешене югалтуы белән килешә алмый торгандыр инде. Яхшы кеше иде бит, бигрәк яхшы иде дисен. Ә юк, беркем берни әйтми. Табигать тыныч. Урамда җил дә котырмый. Яңгыр да куеп яумый. Түбә калайлары да дөбердәми. Кичә ничек булса, бүген дә шулай ук. Әйтерсең берни булмаган. Әйтерсең кемнеңдер кадерле кызын, яисә улын, кемнеңдер яраткан ирен яки хатынын соңгы юлга озатмыйлар бүген. Барысы да шулай тиештер кебек. Ник алайсың? Ник? Кайчак табигатьнең шул битарафлыгына ачу килә. Ачу килә. Рәнҗисең. Шул ачудан сузылып ятып, җирне тырмый елыйсың. Ник нәкъ менә ул? Ни өчен нәкъ менә минем әни, минем әти, минем ир? Ни өчен? Әдәм балалары елый. Шул чак җил тавышы. Җил аша ул үзе пышылдыйдыр сыман. Ә бу син сораган дәлил, әдәми дустым. Күңелеңә салып куй. Синең гомерең ул юл чатындагы тузан. Теләсә кайчан оча да тарала. Бел үз урыныңны, дустым.
Моннан күп еллар элек Чулпан әнисен җирләгән чакта тормышның ошбу хакыйкатен аңлады сыман инде. Менә тагын бер дәлил. Тик бүген ул җиргә сузылып ятып еламаячак. Бүген ник нәкъ менә ул дип тәтезләнеп сорамас. Бүген ул кызыл туфрак өеменә читтән карап, сүзсез генә басып тора. Зиратта кеше юк. Чулпан үзе дә, кызы. Җирлисе көнне кичкә генә кайтып төштеләр. Туры зиратка керделәр. Үлгәннәр турында начар сүз сөйләргә ярамый диләр. Сөйләрлеге күп булса да. Шуңа да Чулпан үткәннәрне искә төшермәскә, уйламаска тырышты. Нигә тагын күңел ярасын кузгатырга? Сәйдә өчен кайтты инде ул монда. Нинди генә булуына карамастан, әтисе бит инде ул кызның. Әлегә ул бала бөтенесен аңлап та бетерми. Ә үскәч аңлар. Хушлашырга да алып кайтмадың дип битәрләр. Үзләренчә аңлый бит алар. Ни өчен алып кайтмаганын, сәбәбен, асылын гына аңламас. Әнисенең ул әти кеше белән ничек интеккәнен, бергә яшәп, нинди канлы күз яшьләре түккәнен белми чөнки. Шуңа алып кайтмадың гына дияр. Хушлаш әтиең белән, диде Чулпан. Хуш, әти, диде Сәйдә. Әнисе кушканга гына әйтте. Аңламый бит әле ул. Әтисенең кем икәнен дә, аның булганын да белми. Үскәч кенә беләчәк. Минем дә әти булган диячәк. Зиратта озак тормады алар. Тизрәк чыгу җаен карады Чулпан. Ә авыл үзгәргән. Соңгы тапкыр монда Чулпан 4 ел элек булды. Күп вакыт түгел дә кебек. Тик бүгенге заман тизлеге белән шактый. Әнә күпме яңартылган өйләр, күп түбәләр калайга алыштырылган, кыймалары яңадан кыелган, зур-зур сарайлар баш калкыткан. Ара-тирә яңа йортларда күренә. Авыл кешесе барыбер тырыша-тырмаша инде. Хәләл көче белән эшләп тапкан тиеннәре белән йортын ямаштыра, кешедән калышмыйк дип эшли, нидер төзи, яңарта. Ә менә рәкыйпнең хуҗалыгы яңармаганда, үзгәрмәгәндә. Тәрәзәсе һаман да йөзлекләрсез, өй алды яртылаш калай белән төрелгән, яртылаш ачык. Чулпан монда яшәгән вакытта ук шулай яртылаш килеш ташланган иде ул. Авылда инде күптән кешеләрнең кыймалары тимердән, калайдан, рәкыйпнеке агачтан, такталарында буяулары кубып, яңгыр бер читеннән кимереп, төсен уңдырып бетергән. Бер-ике баганасы чиреп авышкан, бөтенләй җиргә сеңмәсен өчен урам ягыннан каен агачы белән терәп куйганнар. Менә шундый хәлләр, Чулпан кызым. Суфия апа Чулпанны үз өенә алып кайтып чәй эчертте, кунак итте. Бүтән кунак итәр кешесе дә юк инде аның монда. Галимҗан бабай тоткан кыймалар инде бу, хәтерлисеңдер. Әтисе булмагач, йорт җирен карап барлап торучы да юк. Рәкыйп көне-төне исерек. Бер айык көне булмады. Әле дә күпкә түзде инде, мин сиңа әйтим. Организм таза. Ул эчүгә инде җан кисәгем. Әле дә озак чыдады. Синнән соң бик бетеренде рәкыйп сеңлем. Син киткәч, бөтенләй юлдан язды. Сиңа гына тотынып торган булган икән. Әнә шул зилиясендә 5 өстерә 5 куып йөрде дә, тегесе дә ычкынды. Үлгән кеше турында начар сөйләшергә ярамый инде, беләм сеңлем. Бер тотып алырлык яхшы сүзе булмагач та кыен икән. Ни дип әйтергә дә белмәссең. Иң яхшысы дәшмик без, Суфия апа. Шулай тик.
дәшмик сеңлем. Шул шакшы жанны телгә алып гөнаһлы булган шәйеме? И Ходаем, тагын ни сөйлим инде? Үзеннән үзе китә шул, сизмичә дә каласың. Син килгән кайнатаңның да хәлен белеп чык инде, ярыймы? Аңа да күп калмагандыр. Гел кайтып йөри алмассың. Шулпан шунда кинәт туктап калды. Нинди кайната, Суфия апа? Ник мин сиңа әйтмәдемме ни әле? Галимҗан абзыйны әйтәм. Ул кайтты бит. Галимҗан абзый? Шулпанның күзләре түгәрәкләнде. Әйе, нәг үзе? Кайнатаң синең. Тукта, Суфия апа. Ни сөйлисең син? Аны күптән үлде дигәннәр иде бит инде. Үлде диделәр шул. Рәкыйп йөрмәде бит артыннан. Хастаханәдә югалтканнан соң. Участковыйны гына җибәрделәр дә, ул да барып берни майтар алмады. Үз малаена кирәк булмаганны, шит кешегә нигә кирәк булсын әдәм баласы? Иделдә батып үлгән бер бабайны шулдыр дип яздырып кайттылар. Менә шул инде бар булган үлгәнлеге. Анысын беләм, Суфия апа. Мин монда яшәгән вакытта ук яман шир белән ширли башлаган иде бит ул. Мин киткән елны хастаханәгә салдылар. Аннары үлде диделәр. Аларын беләм, Суфия апа. Тик ничек? Ничек итеп исән? Белмим, сеңлем. Без үзебездә шаккаттык. Күзебезгә күренәме дип торабыз. Илдус абыйың сөйли. Минем хәләл җифет. Рәкыйпне җирләгәндә ди. Алар 7 кеше. Мулла да 6 ир генә җирләделәр аны. Үзләре каберен казыдылар. Үзләре бөтен эшен эшләделәр. Бүтән кеше кайтмады. Илдус әйтә, берәү басып тора читтә ди. Кап-кара шакшыга баткан, киемнәре йыртылып беткән, бит чырайын сакал-мыек баскан ди. Басып тора, китми ди. Хәле юк, җил әкрен генә иссә дә, егылып җиргә сузылып ятачак инде менә. Шул мәлне килде дә, кулына көрәк алды да ди, кабергә балчык ишә башлады ди. Аннан килә ис ди. Авызыннан ник бер сүз чыксын. Теләсә дә чыгара алмый ди. Авыз иреннәре кибеп, кутырланып ябышып каткан. Ачып әйтсә, шундук кан саркып ага башлар сыман ди. Илдус ишеткән шунда. Пышылдаганы ишетелгән. Эй, улым дигәнен ишеткән. Аңлыйсыңмы? Улым дигән. Менә шунда башларына китереп бәргәндә инде Илдусларның. Галимҗан абый, син мәллә бу дип, күзләрне шарландырып карап торабыз ди. Бабай дәшми икән. Галимҗан абый, синме дип сорыйлар. Дәшми икән. Берни аңламый ди. Акылы томаланганмы? Шулпан ни әйтергә белми басып торды. Суфия апа һаман дәвам итте. Бабай берни хәтерләми. Тиле кеше кебек карап тора ди. Кайда булган? Кайда йөргән ул шул вакыт? Ничек рәкыйпнең үлгәнен белеп кайткан? Гаҗәп. Аңламыйлар берсе дә. Илдус әйтә, кайдасың ул хәзер? Дип бүлдерде Суфия апасын Шулпан. Фатыйма апалар да булырга тиеш. Аның ире Хамис бар иде бит зиратта. Ул өенә алып кайтып китте. Аның әтисе белән чурдашлар бит алар. Фатыйма авылда бердән бер шәфкать туташы. Аңладым, Суфия апа. Аңладым. Рәхмәт. Шулпан сәйдәсен җитәкләде дә рәшәт чатына таба йөгерде. Суфия апа йәрмәде. Күз уңыннан югалганчы карап озатты. Язмыш чаты. Гап-гади бер авылда гына юк исе. Әмма һәр юлы төрле, кабатланмас. Мәктәп аша узасыңмы? Клуб тирәлиме? Суга төшеп, инештә коенып, тау итәгенә ятып ял итәсеңме?
Жаның теләгәнен сайла. Авыл кичкенә, шаты да бер генә. Ул шатта 1000 тапкыр басып торыла. 1000 тапкыр уңга да сулга да борыласың. Әмма бар шундый вакытлар, синең кая таба борылуыңа карап, бер мизгелдә язмышлар хәл ителә. Синеке, башка берәүнеке. Менә Чулпан нәкъ шул шатта басып тора бүген. Рәшәт шатында. Кайсы якка борылуына карап, кемнеңдер язмышы хәл ителер кебек. Аныкымы? Әллә башка берәүнекеме? Ник туктады гани? Сәйдә әнисенә сабый күзләре белән карап тора. Торыйк әле әзрәк, кызым. Без кая барабыз соң хәзер? Сулга, кызым. Аска төшәбез. Фатыйма апаңнарга. Фатыйма апалар кемнәр? Яхшы кешеләр. Без аларга ник барабыз? Белмим әлегә, кызым. Тагын яңгыр сибәли башлады. Теге кыйып яуганнан соң әле бер көн яумый тыелып торган иде дә. Керәбезме, әни? Фатыйма апаларның капка төбенә җитүгә янә туктап калды Чулпан. Керергә йөрәге җитмиме? Нидер тыеп, туктатып тора сыман. Тик нәрсә? Ниндидер яман эше, гаебе, гөнаһы бардыр сыман. Шул гөнаһы кара сакалы белән Чулпанның кул аягыннан эләктергән дә, капканы ачып эчкә үтәргә ирек бирми. Артка таба тартадыр кебек. Шул арада тик тормас кыз инде капканы ачып, ишек алдына ук кирип китте. Артыннан капка кире шапылдап ябылып та калды. Әле аннан соң да ишек алдына үтә алмый торды Чулпан. Аякларга потлы гер асканнармы? Кымшата да алмады ул аларны. Менә капка тагын ачылды. Кемдер ачты. Ишек алды бакча белән тоташ. Бакчада чәчәкләр. Чәчәкләр арасында ике эскәмия кара-каршы яткызып куелган. Шуның берсендә ул утыра. Бабай. Икенчесендә кем дип сорагыз? Кызы утыра. Сәйдә. Нинди таныш күренеш. Бабай, син бит бу, әйеме? Бабай бер сүз дә дәшми. Галимҗан бабай бит инде син, әйеме? Мин бит сине таныдым, дип кабатлап сорый кыз бала. Бабай һаман бер сүз әйтми. Бары елмая. Ихлас елмая. Кыяфәт юк. Тормыш аны шактый кыйнаган. Йөзендә 1001 җыерчык, яра эзе. Күптәнгеләре дә бар. Яңалары да. Яңалары кызарып кутырланган. Шәш баш, җир тузан. Шул пычрак бит буйлап агып төшә дә, иягеннән кара су булып тама. Күзләрендә кояш. Моңарчы күренмәгән кояш. Бала шул кояшка үрелә. Кулларына кагыла. Әнә сакалларыннан сыпыра. Син, ди кыз, син, мин сине таныдым. Әйе, Чулпан да таныды. Шул бабай иде инде ул. Автобус тукталышында Сәйдәгә кул булгап калган карт. Кибеттә Чулпаннан 15 сум сорап маташкан Сукбай үзе иде. Чулпанның тамагына тиер тыгылды. Эче тиер. Каты, йотып булмый торган тиер. Ул бугазны кыса, суларга ирек бирми. Башка кан җибәрми. Әллә нәрсә булды шунда Чулпанга. Күңеле эчтән актарылып килде.
Шул бер мизгел эчендә барысы да бер-бер артлы күз алдыннан үтте. Галимҗан бабай оныгын сөйгән вакытта өйгә кайтып кергән ире, кайнатасына җикергәне, Рәкыйпнең шул кичне бабайны елата-елата ишек алдында кыйнаганы туктатмаган иде бит ул аны шул чакта. Өйдән чыкмыйча кызын кочаклап тик утырган иде. Чыгып туктата ала иде бит. Чыгып туктатырга кирәк иде. Тик ул туктатмады. Менә хәзер булар барысы бер-бер артлы бер сызыкка тезелеп, Чулпанның күз алдыннан үттеләр. Бәгырен үтәли кисеп, туктап, кадалып. Бабай менә әле генә күрде Чулпанны. Күтәрелеп карады. Чулпан карашын яшерде. Карап булмый иде әлеге мизгелдә картның күзенә. Бер ничек тә туры карый алмады ул аңа. Бик озак сүзсез тордылар. Тынлыкны Фатыйма апа бүлде. Яңгыр ява башлагач, бабайны өйгә алып керергә дип ишек алдына чыккан ул. Чулпан кызым, син мәллә? Чулпан башын селкеде. Әйе, Фатыйма апа. Мин Хамис абыйың алып кайткан аны бүген. Зираттан дип сөйли башламакчы иде. Чулпан бүлдерде. Беләм, Фатыйма апа. Мин барысын да беләм. Бер ара тынлык урнашты. Сәйдә әле әнисенә карый, әле Галимҗан бабайга карап елмая. Син ничек, булай гынамысың, кызым? Хәл белергә генәме? Чәй эчеп чыгасызмы? Әйдәгез, әзерлим. Галимҗан абыйга яңгыр астында торырга ярамый. Өйгә керик, әйдә. Рәхмәт, Фатыйма апа, диде шунда Чулпан. Без әтине үзебез белән алып китәрбез, яме? Шәһәргә. Аның монда бүтән бер кеме дә юк. Яңгыр сибәләвеннән туктамады. Җәй яңгыры булса да, озак басып торсаң барыбер туңдыра. Карт авыру кешегә бигрәк тә ярамый. Җылы кирәк аңа. Әти, әйдә кереп, чәй эчеп җылынып чыгыйк та. Әти. Бу сүздән дә ныграк җылытучы тагын ни бар? Галимҗан бабай бер сүз дәшмәде. Аның каравы күзләрендә рәхмәт, карашында мәрхәмәт чагыла иде. Кипкән иреннәре тамчы да кымшанмый, әмма алар барыбер елмая иде. Гөлчәчәк Хафизова укыды.